Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Tege әти мәрхүм 10 бала үстергәч әйтә. Төнне уянам да, һәркайсыгызны уйлап ятам ди. Менә хәзерге вакытта Аллага шөкер без менә көндез уйлыйбыз инде. Уйлап барам, чагыштырып. Сахалиндагы татарлар баштан чыкмый. Ул вакытта мин менә татар гаиләсендә тәрбияләнгән кеше. Аралаш анда урыс, украин, мордва, казак, татар авылы Оренбур өлкәсендә Татарстан дип әйтеп булмый бит инде. Татар районында түгел, мәсәлән, Асикейский район булсын, тагы кайсы районнар Оренбур өлкәсендә. Анда татарлар күп. Хатта 60%-тан артыгракмы? Бездә 10% не барсы. 10% шул 5000 татар бөтен районга. Анда инде бер авыл Леневка, Ленауский дигән казаклар, татарлар, урыста татар, казак, 60% татар. Мәсәлән, революция кадәр урнашканнар. Наулек дигән Новоилецк. Анда бер 25%-мы, безнең авылда бер 10-15 микән. Шуңа карамастан, безнең ата-бабаларыбыз безне гел урысча сөйләшкәндә тыеп торалар. Ана телендә сөйләш. Әйтәсем килә, аларга хәзер һәйкәл дә куярга бар. Аларның лаеклалар. Чөнки ул батырлык булды алар ягыннан. Батырлык. Ул вакытта да бит сәясәт шундый булды. Үз теленең нитергә, телләребезне кысырга. Бездә менә мин әйтәс килә, яңа новострой курс әйтмешли. Әле бер мәрхүм инде абыйма бардым да. Өйдә новостройкада сөйләшеп торам. Шунысын ул миңа әйтә, татарча сөйләшмә, урысча сөйләш. Ул мәйтәм әннигә, ул аңламый ди. Мәйтәм безнең авылда тора, аңларга тиеш. Менә шундый безне балачактан тәрбияләделәр әтияне рәхмәт аларга. Biz bir avulda торгач, biz алтар телендә сөйләшәбез, алар да без телендә сөйләшсеннәр, сөйләшмәсә дә ичмасам аңлап торсыннар ди. Алар надан халык түгел ни әйтәсем килә. Кемдер мәсәлән әйтер, юк, надан халык юк дөньяда. Ялкау халык бар. Битараф тирем менә бигрәк тә ялкау түгел, битараф. Битараф ягъни равнодушный. Менә шундый битараф ул теге әйткәннәр. Иң куркыныч битараф дигән. Бардым Сахалинга мәсәлән утрауга. Шунда бер бик яхшы мөдир җитәкчесе Емельянов дигән. Алып бара миңа чәй эчәргә. Юл буена сөйләп бара. Өйнә пара кунак итә, чәй эчәрә дә җибәрә. Мин студент бит инде. Кунакханада торам шунда. Өлкә комитетының кунакханасының филиалында торам хатта. Белә инде мин татар икәнне, сөйләдем инде. Бер вакытта бер кешене очратты, сөйләштек, ул мине таныштырды, менә татар ди. Теге әйе дип урысча сөйләште, китеп калдык, шунысын бу миңа сорау бирә. Ул татар, син татар, ник ул сине чәйгә чакырмады ди. Менә урыс шулай нитеп тора. Тагы әйтәс килә, бер урыс егете хатыны каядыр киткәч, ул мине ял көнне мин дип пирог пешерәм, кил кунакка ди. Вот, әйтәсе килә. Инде китап кибетенә керсәм, татарча сөйләшеп яталармы? Мин инде өндәшсәм, алар сораштылар, кайдан? Исләр дә китмәде. Татармы? Яри. Мин әйтәм, мин булса сорашын кайсы яклардан. Чәйгә чакырыйм. Бу бит әллә каян килгән кунак Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгаләнең тарафыннан ди. Ничек инде Аллаһ Тәгалә исеменнән кунак ди ул. Ник аларны ата-аналар тәрбияләмәгән микән? Безнең әти-әни һәр чакта да мин урамнан Оренбур шәһәреннән теге балыкчылар, аучылар килә кич белән. Мин кинога качып барам сорамыйча, чөнки атнасына бер кинога җибәрә, икенче җибәрми, мин инде кайтам, урыша инде мин дип. Урамда очрый малайлар арасында урап алган бер урысмы карамыйбыз милләтен. Динен дә карамыйбыз, ул вакытта дин булмады инде алай көчле. Карап тора, күз бит салкын кунырга төште. Мин әйтәм, әйдә безгә дим. Алып барам, ул шикләнеп ничектер, кыймый ничектер, ялган булып. Әти-әнияне каршы ала кунак шикелле, әтигә сөйләшергә кирәк, сөйләшәс килә. Әни мәрхүм дә кунак шул, чөнки әйтәдер,
Мен мұнда кішіні қонақ етсем, мен балаларымны қойдадыр қонақ етелер деймін. Шуны айтасыз келе. Енді Таджикистанға бардым мәселен. Татарларда қондық 2 атына. Bir de qonaqxonada turmadim. Tatarlardan birisinden qonaqqa ayırdım. Sabantoyda tanıştım da telefonların adreslerini berdi. Вот, aytasım kele. Qayda ol bizning tatarlığımız? Cemaat. Tatarlık ol tigi bizni Sovetlar şırında terbiyelediler, bizni propaganda güçlü buldu, bizni bir millet itası kelip bizni yaman salat deb bizni bizga oңымызға сіңдірге тырышtılar. Қазір бит андай күчлі пропаганда жоқ. Андай күчлі пропаганда жоқ. Ишмасам Сураш Ирактан келген қонақ. Қонақ ди Аллах Тағаладан ди, татарда айталар. Аник сұрамасқа, сұрашмасқа қойсы яқтан. Ярдам керек мейме? Енді әлі нәрсе түгіл, енді ақша шығарып, ақша алады, жоқ. Кеңес беріп, нешіктір қотлаулы болмасын деп кішіге. Бола бит ишмасам. Міне реклама беретін газеті, бай газет ол. Хотта әлі орысша айтмышты бұлаты болды аның. Шул мәселен Хатыны белән алар газет чыгараны Америка Кушма Штатларына путевка да бердиләр аларга. Хатыны белән ул икенче газет. Мен Советский Сахалин газетында очрата да мине сырый. Ярдәм кирәкмиме ди. Мин әллә каян килгән татар. Алар урыслар. Менә җәмәгать үзе чагыштырып карагыз. Кішіден тұра дейлер. Кішіден де түгіл. Нешіктір міне аңламайм, мен әлі қазірді аңламайм, аңларға тырышам енді. Сәбәплерінің, сәбәбін. Қайда ол сәбәбі? Мәселен, шетелдерге барасың. Анда бүтән бір милләт вәкилі, Түркше енді милләт вәкилі депутат де, бізде енді міне, мәселен, бір милләтінің кішісі енді шол. Келіп алып кете. Аузың татарын кіріп шығасың татарыңа. Сөйлешкен бола, яри. Шунда отыр бір шенаяқ шай іштеп, андай нәрсе жоқ. Яри, ишмасам сөйлешелер, тіліні ватып тұрышалар, аз болса да сөйлешелер. Анысы да рахмет. Өзгәрірге керек бізге, хамма бізге өзгәрірге керек. Міне мен уақытында әлі милли жәмғиятлер, общиналар ұйышқан шақта 90-шы жылларда. Шунда мен бір қазақ, ол қазір Қазанда жетекшілей шо қазақ общинасын. Айттым, айда меңа. Ну енді нәрсе, мен де болды білесіз ме? Шанмасыз, торы болды, талқан болды. Негадыр ислері кетмеді олар. Ну мені шақыртып бәрі-бір кухняға шунда шай шыртып жібердім енді. Қазақ оптырағандыр енді, қайдан мұнар талқан, қайамында торы. Чүнки біз яратабыз, біз ауылда ол қаймақ саласында талқанға. Шундай тәмді нәрсе. Вот. Аны район өзәгінде қазір де соталар. Аларға шанышы қайсыларына, әбилер келелер де шулай. Өз милләтін абыройын түшіріп, түбән сыйфатлы бір анда шул икенче бір нәрседен ясыйлар талқанын да қайсы уақытта алдарға тырышалар. Менә мен теге достым Қазақстаннан келген татар егеті тұра келіп сөйләшә. Татарша да білмей, қазақша да білмей. Шунасын енді қарағанда, менә де мен ғарап еліне барасым келе, анда тек алдылар де, өлшауда де. Горе вам обвешивающие, алар білмейлер мен, аларны жәһәнәм утты күтә деп. Айтам, алар білмейм енді, неде сәбәптен шундай. Вот. Ғарапны қонақшыл дейлер. Хатта дұшманы бар де, дұшманы қуып келеді ел де, шақ нетіп тұтып де. Әтігісі де анын үйіне келіп қолы білен қағылса де, уланы де тимейді. Қалған неде рызығы бар, шын білен қонақ қылады, қонақ етеді. Тектігі шық кетсе де, аны де барып құжым етіп, аны де үшін алырға мүмкін де, міне дұшман бұлғаш де. Міне уақыты бітіп бара жамағат. Сізді қызықсындырса, мен бәлкі давам етірмін. Иқтибарыңыз үшін рахмет. Мен шат сізді мені тыңнағанға. Сау болыңыз.